бискит пиштемле. Мен үзем кремын яратам, майын яратам тортның. Әлі бискитіне барып жетмедім. Шулай да төп сұрауларының бірсі. Әлігі тапшыруда бетін сіз федераль үзәкке барып, Мәскәү шәһәрендә төшіп қайттығыз. Миллионлаған кіші қорады. Ауыз суларын ағызып инде, Венерның тортын ашып қарайсы едіп қызығып отырдылар. Әлігі тапшыруда түшкәннен соң сіздің ішігіз білен қызықсынушылар артты һәм торт пішіріп сатып қана байып боламы? Қызықсынушылар бик көп артты. Бигерәк тәген шул эфир шыққан вакытта анда WhatsApp-ка қоғылырға да қорықтым, анда келе сообщение, анда келе звоноклар, ике күннен соң күшке жауап бітірдім мен ол сұрауларға. 2 күн, 8 сағат керек болған. Бигерәк тәген анда битінде мен суперфиналға өте алмадым. Аны тапшыруны қараған кішілер біледір инде, анда әзгіне разногласия түгел, шундай интрига келіп шықты. Матау келіп шықты. Шунда меңа инде бик күп сұраулар яздылар, нишәп син ул хотынга каршы әйтә алмадың, нишәп аның белән талашып, үзеңнең праваңны качать итмәдең дип әйттеләр инде. Мин аларга шундый җавап бирәм. Мин Ринат Агзамовка үзенә дә әйттем, минем өчен главная победа, что мин монда килдем, финалга чыктым, сезнең белән оралаштым, сезнең 100% оценканы алдым, минем өчен шул самый зур победа. Татар хатына килешмиде инде. Шунда мин аларга әйттем, ничек иттереп анда федеральный каналга чыгып, үзеңнең шундай түбәнчелеккә төшеп, шуңа миңа бик күп әйтәләр, сез татарның горурлыгы, чынлап турып федераль каналга барып, татар хатынының тәрбиясен, культурасын күрсәттегез. Моның өчен менә мең рәхмәт. Ринат татарча беләме? Алай татарча сөйләшмәдем. Менә икенче барганда өйрәтеп кайтырсыз әлеме? Татарча сөйләшергә тиеш. Аннары тагын шундый сораулар булды, нишәп анда баргач, күп кеше бит инде Казан диләр, Кукмараны белмиләр бит инде. Сез дип город Кукмар, Республика Татарстан дип атыгы. Шундый горурланып әйттегез, сезгә афәрин дип әйтәләр инде. Афәрин. Торт сатып буйып буламыз инде. Торт сатып шуның бой буладыр дип әйтеп булмый, но инде булганна шөкер. Үзеңә эшлисең, кемгәдер эшләмисең, Аллага шөкер, яшәргә. Иң мөһим мәкаләдә бик әйбәт. Андый җирдә нәрсә эшләтәсең инде? Бай булмаса да һәр вакыт бер кулың балда, икенче кулың майда. Кунакка килгәч, изге гамәл булып санала. Рәхмәт сезгә. Мин үз эшемне дәвам итим инде. Мине дә сыйла. Менә сиңа ләндә күп машинасы.